Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Иске Кулатка бистәсендә туып үскән Батыр Ират, Халиков Рамил Рафаэль улына юллыйбыз. Бүген 1 июль көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әбисе Румия, апасы Розалия, абысы Рамил, балалары Илназ һәм Азалия, энеләре Рамис һәм Ленар котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 30 ел элек гаиләбездә шатлыклы хәбәр булып, беренче татлы оныгыбызның дөньяга килүе турында билгеле булды. Әти-әниләре өчен беренче сөенечләре, безнең өчен дә олы юанычыбыз туды. Ул минем өчен дә племяннигым гына түгел, үз улым шикелле бик кадерле энем дип яза Розалия апасы. Ашыга-ашыга аның янына барып, әнисенә карашырга бар яклап ярдәм иттем. Кечкенәдән үк бик тырыш, җитди, тапкыр һәм шул ук вакытта шаян да шукта булып үсте. Башлап балалар бакчасына бик теләп йөрде. Аннары мәктәпне тәмамлап Иске Кулатка механика технология техникумында укыды. Үзенең яраткан һөнәрен сайлап, автомеханик булып, бик яратып эшли дә башлады. Бер генә көндә йөзебезгә кызыллык китермәгән балабыз, яшьли үк үзенең сөйгән ярын, кызыбыз шикелле бик кадерле киленебез Рәмзияне очратты. 8 ел алар бер-берсен яратып кавышып, очраштылар һәм мәхәббәт тулы уяларын, гаиләләрен корып, бүгенге көндә 2 татлы алмалары, кызларын тәрбияләп үстерәләр. Гаиләсендә оныгым Шын хуҗа, 2 баласы өчен бик кадерле әти булып яши. Яраткан тормыш иптәше Рәмзиягә карата мәхәббәт белән янып, кулыннан төшермичә, бик кадерләп кенә яшәп килә ул. Раббым, шул 2 күгәрченнең алдагы гомер елларында парлы килеш, татулыкта үтсен. Араларына начар кеше күзе, кеше сүзе кермәсен. Балакаем, яраткан абыебыз, ихластан сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Бәхет, шатлык, саулык, исәнлек телибез. 30 яшь ул иң татлы гомер мизгеле. Алга таба күп максатлар, хыяллар бар. Аларны тормышка ашырыр өчен көч тә, хәл дә, дәрт тә җитәрлек. Уңышлар синең бар эшеңдә дә җитәкләп барсыннар. Ярат һәм яратылда. Әти-әниеңне, безне, якыннарыңны алда да шулай хөрмәтләп яшәсә идең. Без сине барыбыз да бик яратабыз улым. 30 тула, ышанмаслык, кайра вакыт узган. Шын Ират булып оныгым бүгенге көндә тулган. Татлы алмам, күзем нуры, карт көндә таянышым, әти-әниең, минем өчен улым син ышанышым. Михербанлы һәм шәфкатьле, мәрхәмәтле бул балам. Юбилеең белән котлап йөзеңнән үбеп калам. Сөеклемә теләкләрем саулык, исәнлек бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очыңдагы күгең. Гаиләңдә татулык булсын, парак куштай яшәгез. Бүгенгедәй яратышып, яшеннәрдәй яшнәгез. Бар гаиләбезнең кадерле, бик яраткан улы булдың. Балакаем, әле ярый 30 ел элек тудың. Кадерле Рамил, гаиләгезнең бар теләкләренә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Нигә булай серле дөнья, кояш көлә, үрти сине мине. Кышлар сайрый, мактыйлар армый-талмый, җиргә бүген туган кешене. Һәр җыр бүген сиңа багышлансын, һәрбер теләк сиңа яңгырасын. Гөл чәчәкләр матур бүләк булсын, бөтен дөнья күреп соклансын. Бәйрәмеңдә очып-очып бигәләр
икенче. Туган көнең онтылмаслык булсынчы, бәйрәм итик таңнар атканчы. Туган көнең белән сине, туган көнең белән сине. Бөтен дуслар һәм туганнар иң изге теләкләр теләсеннәр. Туган көнең белән сине, туган көнең белән сине. Тормышың бәхеткә күмелсен, тормышың менә дигән булсын. Туган көнең белән сине, туган көнең белән сине. Бөтен дуслар һәм туганнар иң изге теләкләр теләсеннәр. Туган көнең белән сине, туган көнең белән сине. Тормышың бәхет